Аллах Тәаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын сезгә. Солтан дустым белән без бүген янәдән Казан шәһәренең матур бер мәчетендә очраштык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Солтан, бүген нәрсә турында сөйләшәсең килә? Марсель абый, кешеләр хак юлны ничек белгәннәр? Бик әйбәт сорау бу. Бик әйбәт, шуннан да кешеләр хаклыкны, Аллах Тәалә барлыгын, Аллах Тәаләгә гыйбадәт итәргә кирәклеген каян белергә тиешләр дип сорыйсың инде, әйме? Нәкъ менә шуның өчен Солтан дустым Аллах Тәалә кешеләргә әледән-әле пәйгамбәрләр җибәрә торган булган. Әйдә алайса бүген нәкъ менә шушы кешеләр, шушы Аллах Тәаләнең иң якын кешеләре пәйгамбәрләр турында сөйләшик. Пәйгамбәр сүзе ул гомумән әле ике төшенчәгә бүленергә мөмкин. Бар безнең телдә әле Расул һәм Нәби дигән сүз. Расул инде кешелеккә Аллах Тәаләнең ниндидер яңа мәгълүматы, яңа шәригате, яңа китабы белән ингән кешеләргә әйтәләр. Аллах Тәаләнең барлыгын, берлеген искәртүче кешегә инде Нәби дип әйтәләр. Пәйгамбәрләр ничек булган? Аларның саны бармы? Әйе, якынча аларның саны бар. Галимнәр сүзләренчә кешелеккә 124 мең пәйгамбәр җибәрелгән. Шуның 124 мең Нәбинең дип әйтгәндә 313 Расул вазифасында килгәннәр. Коръәндә шушы пәйгамбәрләрнең 25 телгә алына. Ул инде иң киң таралган пәйгамбәрләр. Әйдә әле иң беренчесеннән башлап. Ничек уйлыйсың, беренче пәйгамбәр булып кемне саный алабыз? Адәмне. Әйе, нәкъ менә Адам алейһиссалам беренче пәйгамбәр булып килә. Аллаһ Тәалә аңа барысын да өйрәткән һәм ул инде үзенең шөр кешеләренә шәригатьне өйрәткән, беренче шәригатьне өйрәткән, дин хөкемнәрен өйрәткән, Аллаһ Тәаләнең барлыгын һәм берлеген өйрәткән. Безнең Мөхәммәд пәйгамбәрбез. Безнең Мөхәммәд пәйгамбәрбез ул инде пәйгамбәрләрнең иң соңгысы, пәйгамбәрләрнең мөхире, хатамул анбия, ягъни бүтән аннан соң инде җир йөзенә бер генә пәйгамбәр дә килмәячәк һәм аның алып килгән дине бүтән кешелек өчен дә актуаль. Бүтән җир йөзендәге кешеләр инде шушы соңгы пәйгамбәрнең тәгълиматына, соңгы пәйгамбәрнең сүзләренә ярырга тиеш булачакбыз һәм шушы ахыр заманга кадәр нәкъ менә аның юлы белән барырга тиешбез. Мин кит эшендә калган пәйгамбәр турында да беләм. Исемен хәтерламыйсың аның? Юк. Ул пәйгамбәр Юнус пәйгамбәр. Ул үз вакытында Ниневия дигән шәһәргә җибәрелә. Шулай кешеләрне дингә өнди, ләкин алар аны тыңламаганнан соң аның өмете өзелеп, ул әлеге шәһәрдән Ниневия шәһәренә китеп бара. Ягъни Аллаһ Тәаләнең әмренә буйсынмыйча, Аллаһ Тәаләнән рөхсәт сорамыйча ул шәһәрдән китеп бара да, һәм шул вакытта ул бер көймәгә утырып шушы җирдән качмакчы була. Шушы көймә штормга эләгә. Шул вакытта кешеләр уйлыйлар: "Ни өчен безнең көймәбез штормга эләкте? Хәзер безгә һәлакәт яный. Димәк, безнең арабызда бер гөнаһлы кеше бардыр. Шуңа күрә безгә бу кешедән арынырга кирәк" дип уйлыйлар. Шуннан соң шубага салалар. Шубаганы әйләндергәндә беренче тапкыр шубага Юнус пәйгамбәргә төшә. Ләкин ышанмыйлар, Юнус пәйгамбәр бит инде ул бик дөрес сүзле, бик дөрес гамәлле кеше була. Шуңа күрә алар икенче тапкыр шубага салалар. Икенче тапкыр шубага салганнан соң да шубага Юнуска күрсәтә. Өченче тапкырда шубага Юнуска күрсәткәч, аны инде шушы карабны исән калдыру, андагы кешеләрне исән калдыру бәрабәренә аны диңгезгә ташлыйлар. Шушы диңгезгә ташлаганнан соң Юнус пәйгамбәрне кит йота. Кит эчендә калгач, ул үзенең гаебен таный, үзенең гаебен аңлый һәм Аллаһ Тәаләдән гафу сорый. Күз алдына китер, Юнус пәйгамбәр шу вакытта 3 караңгылык эчендә кала. Беренчедән төн уртасы, кап-караңгы төн, икенчедән океан уртасы, океанның төбе, икенче караңгылык һәм өченче караңгылык китның карыны. Шушы 3 караңгылык эчендә булганда Юнус пәйгамбәр бер дуга кыла. Бер бик хикмәтле дуга кыла һәм шушы дугасы аркылы Аллаһ Тәаләне гафу итә. Нинди дуга? Ла илаха илля ант субханак инни кунту минад-залимин. Ягъни Аллаһ Тәалә бүтән кимчелекләрдән пак, мин үземә зулымлык кылдым, мин залим булдым, Аллаһ Тәалә мине гафу итеп дуга кылганнан соң Аллаһ Тәалә китка буйра Юнусны кире җиргә чыгар дип. Кит Юнусны җиргә чыгарганнан соң ул инде тернәкләнеп үзенең шушы шәһәренә кайта һәм ни күзе белән күрсен, шәһәр халкы чыннан да инде мөселманлыкны кабул итеп, Аллаһ Тәаләне барлап, Аллаһ Тәаләне танып, яшәү рәвешенә керешкән була. Менә шундый хәлләр, шундый мөгъҗизалар бар. Һәр пәйгамбәрнең үз мөгъҗизасы бар бит. Әйе, чыннан да, мәсәлән, искә төшерсәк, Муса пәйгамбәрнең мөгъҗизасы шуннан гыйбарәт иде. Аның юлчы таягы бар иде. Шушы юлчы таягы йыланга әйләнә торган иде. Яисә тагын әле ул кулын култык астына кертеп чыгарганнан соң аның кулында бер нурлы шар була торган иде. Мөхәммәд пәйгамбәрнең нинди мөгъҗизасы бар? Мөхәммәд пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллямның мөгъҗизасы
иң зурысыдыр мөгаен. Ул бүгенге көнгә кадәр сакланган мөгъҗиза. Без аны бүгенге көнгә кадәр өйрәнәбез. Ул да булса Коръән Кәрим, изге китап. Пәйгамбәрләр турында искә төшергәннән соң, без алар исемнәрен әйткәннән соң, алейхиссалам дип дигән шушындый бер сүз үстәп куярга тиешбез. Ягъни аларга сәлам булсын дигән шушындый сүз үстәп, инде Мөхәммәд пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында без ишетеп алганнан соң, біз шулай ук аңа сәламне тутырып әйтергә тиеш булачакбыз. Саллаллаһу алейхи ва саллям дип Аллаһ Тәала аңа даими рәвештә дугасын ирештереп торсын дип, шушындый дуга белән, шушындый салават сүзләре белән пәйгамбәрләрнең исемнәрен искә төшерергә тиешбез. Марсель бай, мин бүген пәйгамбәрләр турында бик күп белдем. Бу әле диңгездәге бер тамчы гына. Шуңа күрә алар турында син китаплардан тагын да укый аласың, һәм алар турында да без әле синең белән тагын сөйләшербез, ләкин ансы инде башка очрашуларда һәм башка чыгарылышларда булыр. Бүгенгә без саубулашып торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Киләсе очрашуларга кадәр.